Кызлар сезгә бию нәрсә бирә? Мин инде биюсез тормышымны күз алдыма китерә алмыйм. Мин хәзерге вакытта 8нче сыйныфта укыйм. 9нчы сыйныфны бетергәч, Алабуга сәнгать һәм мәдәният колледжына укырга барам. Мин сәхнәгә чыгуны бик яратам. Без инде гаиләгә әйләнеп беттек. Гомумән сәхнәгә чыккач, миңа рәхәтлек китерә һәм кешеләрнең алкышлары астында миңа тагы да рәхәт булып китә. Без бию белән бүтән шәһәрләрне күрергә мөмкинлек бар. Мәсәлән, Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан һәм танылган күренекле хореографлардан мастер-класслар алабыз. Шуларның берсе Европаның танылган хореографы Има Элсвизи. Без аның белән Санкт-Петербургта очраштык. Бу елны мин 9нчы сыйныфны тәмамладым. Алда минем алгы сынауларым. Ел башында миңа әтием белән әнием, бәлки бу елны биюне ташлап торырсың диделәр, авыр булыр диделәр. Ләкин мин биюсез яши алмыйм. Шуңа күрә төнлә укысам укырмын, биюне ташламыйм диде.